45-ші жылдың 1 сентябрінде 1 классқа оқырға бардым. Аны так 55-56 жылы 10 класс бітіріп тамамладық. Соғыстан соңғы бірінші шығарылыш біз. Яңғы мектебі 10 yıllık болған соғыс рахатлығы. Соғыстан соңғы бірінші шығарылыш болдық. Ondan sonra onu bitirgenden soң колхозда от белән эшләдем 4 yıl. Ул вакытта колхоз председателе Бикбаев Хаммат абый. Менә бу булганын әтисе Хаммат абый бик әйбәт кеше иде ул. Кешегә каты бәрелмәде, шундый. Без яшьләр инде. Аның турында шул хәлде күп белмибез. Ул кайсы кешесе булгандыр, асын да точно кистереп әйтә алмыйм. Шулай итеп, аны да ат белән эшләгәннән соң 59 елда монда Балтачка Дасапка шоферлыкка укырга килдем. Аны 59-ның ахырында август айы булай. Укып бетереп, права алдык инде. Анан укытучылары бу аэропорт начальниги булып эшләгән Мигазов Раиф абый. Ondan sonra bir укытучы старшысы Валиев Живали фамилиясын оныттым. Резванов ябалай. Ondan sonra исполкомда шофер булып эшләгән Абдул дигән кеше бар иде, мәрхүм нәрдер инде алар. Барсы да мәрхүмдер инде. Ул укытты. Как райкомда зур кеше начальстволар йөрткән өчен аңар берлей булсын дип биреп киткәннәрдер инде. Менә шулай итеп 59-ның ахырында, шул 60-ның 59-ның август айында права алып чыкты. Андан соң колхозда шофер булып эшләдем. Күпмедер айлар.